Hürmetli millettaşlar, ölüm bilen yaşa orasında, nefret bilen muhabbet orasında, baxit bilen baxitsizlik orasında oralık yok. Mine To'qay bayram aldından, şiiriyet bayram aldından min şunday sözler tınlap turdum. To'qay bizning o'tganimiz, bugünkimiz, hem kelechagimiz. Ol hali tag'in 100 yıldan da 500 yıldan da aktual bolacak degan sözlerini көңіл тартқылаша, риза боласы келмей, көп нәрселерінің, көп мәселелерінің тағын 100 yıl, 500 yılдан соңда актуаль болуын тіләмеймін мен. Галибәне яқтырып, әкренгіне алтаң атсын. Ғаскәр кебей шыршын ратасларында көкке қарап хәлләр жиып татар ятсын. Сөйләшсеннәр күбәләкләр һәм балалар, әллүкиләр, тәфтилләүләр жанда алар. Тик киләчәккә аласым килми минем, дәүләтсез вә туган телсез милләтемнең кимсенүен. Юк кушылып көзге ашы җилләргә лә, шәшелмәсен милләт шит ят җирләргә дә. Ах, тарихта калсайды ашы җилләр, теләктәшлек итсәйде бер-беренә төрки илләр. Туган җирем үземнеке дисәм иде, тик халкыма гына башым исәм иде. Су анасы, шүрәлеле урманнарда, албастылы җемпәриле аланнарда, һәммәсе дә кирәк миңа киләчәккә. Мин шүрәле бәхетемнән көлгән чакта тик кирәкми. Бүгенгедәй тиен санап, жан асрап шүкер иткән мәйүс күзләр, нишлисең дип гаҗизлектән телен йотып, күз яшьләрен җанга бикләп әйткән сүзләр. Юк, кирәкми, без дәүләтсез бүгендә дип, шарасыздан юсубыз түгүләр тик. Насарыйдан начар түгел юкса татар. Ах, кайчан соң Галибәне яктырыплар, милләтемнең, дәүләтемнең таңы атар. Әй милләтем моң шишмәсе, To'qay жаным, милләтеңне зур итәргә бирдең жаның. Миңа кирәк хыялларың шыңга ашу. Үтеп китте, үтте гасыр, игел моң ташу. Вакыт шундай, таулардан да дала ясый, дулкыннар тикә ярын нигә ашый? Гасырларча кысып торган зынҗырлары жанны кисеп кешеләрдән янус ясый. 200 затлар инде иблис була. Бар милләтең иблисләргә әверелгәнче, соңгы чиккә тиктекә ярга бәрелгәнче. Уйла татар, бүген уйла, иртәгә төштән соң ул бик соң була. Уйла татар.